Рахмат, бик зур рахмат. Менә кулга шушындай кыягазлар тоттырып чыгарып җибәрделәр. Теге матур күлмәк кигәч, акыллы фикер иртәдер дип сөйләрсең дә дип чыгарганнар. Әллә нәрсә булмас, конечно. Безнең бит әйткәнебезчә спонсорларыбыз юк инде. Но безнең иң якын дусларыбыз бар, ярдәмче дусларыбыз. Аларның берсе безнең гәҗит, икенчесе Ирек мәйданы һәм өченчесе 91.5 Яңа гасыр радиосы. Аларга бик зур рәхмәт. Әлбәттә инде, менә Илсия ханымның җырындагы сүзләре белән әгәр кызыксынсагыз, Ирек мәйданы инде бөтен җырларның сүзләрен һәрбер чыккан сайын сүзләре чыга. Киенә хәтлек чыгаралар гәҗиттә, Аллага шөкер. Теләгән кеше язылып укый ала. Ә минем кулда бүләкләр, безнең гәҗиттә шулай ук. Камера бармы? Камерага сөйлим әле. Чүрт. Ирек мәйданына безнең гәҗиткә һәм инде Яңа гасырны рәхәтләнеп тыңлагыз. Алар безнең дусларыбыз. Чүртегез, яме мине. Әтиянигә кайнар сәлам. Кыскасы шул. Менә буны уйнатабыз. Без инде уйнатабыз диттек, әллә нәрсәкәй биетеп җырлатып тормасбыз. Ярты елга бушлай язылу. Төшер дә бир любойына диделәр. Туганнар да күренми бит әле. Сез мондадыр да бит, мин бер үзем. Хәзер җайлыйбыз без аны. Так. Бәлки, может, җырлап алучылар бардыр. Менә бу апа бай ук иң беренче булып колын күтәрде. Сезгә инде шулай ук Ирек мәйданына язылу ярты ел бушлай. Кая иде кул? Исемебез? Нурзия. Нурзия апага көчле алкышлар һәм инде ярты ел Ирек мәйданына язылу бушлай. Артында номеры бар, шалтыратырсыз. Һәм инде чираттагы безнең ярдәмчеләребез, безнең гәҗит. Эх, куллар муры. Но миңа якынрак монда, конечно. Апа, исемебез? Әлфия апага шулай ук көчле алкышлар һәм инде Әлфия апа бездән сезгә, безнең гәҗиткә ярты елга бушлай язылу. Рәхмәт, бик зур рәхмәт барыгызга да. Кабатлап әйтәбез, барыгыз да иң әйбәт гәҗитләр, безнең гәҗит һәм Ирек мәйданы. Рәхмәт бик зур барыгызга да. Язылыгыз, укыгыз, бөтен иң әйбәт яңалыклар аларда. Менә инде хәзер бәйрәм булгач бәйрәмчә булсын, форсаттан файдаланып, шушы җиңүчеләрне дип әйтимме соң инде котлыйсым килә. Шәхсән үземнең исемнән, җыр белән. Рәхмәт. Теге кем әйтмешли, безнең бик күп шәхесләребез булай ди. Татар эстрадасындагы яшь җырчылар бик мәгънәсез җырлар башкаралар. Мәгънәле татар халык җырларына урын калмады дияргә яраталар. Менә шуны истә тотып, без сезгә бүген бик мәгънәле бер татар халык җыры тәкъдим итәсе килә. Аның исеме Тымы Рымы Риха дип атала. Бергәләшеп татар халык җыры Тымы Рымы Риханы җырлыйбыз. Киттек. Мәгънәле җыр. Әйдә бары кибет кәллә ярты алык йөрәккә. Әйдә бары кибет кәллә ярты алык йөрәккә. Тымыр-мырыха-рихая. Тымыр-мырыха-рихая. Уйсу җирдә су җыела, шунда егет егыла. Егет вакыт кай бер вакыт чәчәк кебек тоела. Тымыр-мырыха-рихая. Тымыр-мырыха-рихая. Алма агачның ботагында сандугач ясы бар. Сөйгәнемнең әтисенә бер ярты куясым бар. Тымыр-мырыха-рихая. Тымыр-мырыха-рихая. Сөйем сине, сиңа мәхәббәтем бар. Күп эзләдем, таба алмадым синең кебек усал яр. Тымыр-мырыха-рихая. Тымыр-мырыха-рихая.
Su boyunda yartı saldım rümküm tügülmez miken Ay boyu işkenni bilsek küngülü sürülmez miken Ha tamaramariha tamaramariha rikaya Ya ha tamaramariha tamaramariha rikaya Ha tamaramariha tamaramariha rikaya Ha tamaramariha tamaramariha rikaya Ha tamaramariha tamaramariha rikaya Rifat Zaripov. Rahmat bek zo'r